Исәнмесез? Исәнмесез? Узыгыз, утырыгыз. Сезне хастаханәдә дигәннәр ия. Мин сау сәламәт. Сөендем. Рәхмәт. Ни өчен? Сез сәламәт булган өчен. Мин бөтен хастаханәләрне йөреп чыктым. Юк диләр. Ә сез бүлмәгездә сау сәламәт. Хөрмәтле Тукай әфәнде, бу чәчәкләр сезгә. Олар сулмыйча азак тора. Шулай да суга тыртып куйсак, яхшырак булыр ия. Менә шуңа утыртыйк. Үзем борчылмагыз, Тукай әфәнде. Бу эшләрне мин үзем эшләргә яратам. Кичерегез, мин сезне эшегездән аердым бугай. Борчылмагыз, туташ, зарары юк. Беләсезме, Тукай әфәнде, ни өчен матурлык билгесе булып чәчәк санала? Уйлаганым булмады. Егет кызга, кыз егеткә ни өчен чәчәк бәйләмнәрне бүләк итә? Мәшһүр шәхесләрне күмә чәчәккә халык. Ни өчен? Чәчәк үзе матурлык бит. Гаҗәп, матур, нәкъ мин яраткан төс. Зәңгәр төс. Зәңгәр чәчәк иң матур чәчәк бу, туташ. Гаҗәп бер гүзәллек. Ак чәчәк минем сөйгән чәчәгем ул. Аклык ул паклык галәмәте. Бу чәчәк минем иманым. Бу чәчәк минем саф хисләрем билгесе, Тукай әфәнде. Япониядә чәчәкләр теле бар икән. Нәфрәтләрен дә, кайгыларын да, мәхәббәтләрен дә. Алар чәчәк аша әйтәләр икән. Шулай дигәч, минем бер дус кызым, нәрсә? Әллә японнарның теле юкмы ди? Телсез түгел алар. Мәхәббәт телдән калдырган аларны. Сез мине аңладыгыз, Тукай әфәнде. Гышыйк аларны мәҗнүн ясаган. Табигатькә гашыйк алар. Күк йөзенә, диңгезләргә, тау-ташларга гашыйк алар. Ә гашыйк кеше күп сөйләшми. Шиусак, утындай шыш-пыш пыскып ятканчы, ылук ялкында януың 1000 мәртәбә артык. Ә сез, туташ, улук мәхәббәт барына ышанасызмы? Нәрсә ул мәхәббәт? Кешелек әле дә булса, мәхәббәтнең нәрсә икәнен төп-төгәл генә әйтә алмый. Бәлки, төгәл җавап кирәк түгелдер дә, Тукай әфәнде. Әлбәттә, һич шөбһә юк. Ылук мәхәббәт бар. Мин ышанам. Менә сезне, Тукай әфәнде, яратучылар аз түгел. Туташ, Сезнең яшертен генә сөюче ханымнар, туташлар, бихисап, Тукай әфәнде. рәхмәт инде, туташ. Сез уйнга алмагыз, мин дөресен әйтәм. Һәм төгәл белгән кешеләрне күз алдымда тотып сөйлим. Әлегә берәүнең дә телдән әйткәне булмады. Гашыйк булучылар һәммәсе сезне аерым үзенчә сөя. Сезне бай дип уйлаучылар да бар. Ә кайберләре үзе өчен түгел. Татар халкының бердән-бер туры Тукайын саклар өчен җанын фида кыларга әзер. Хөрмәтле Зәйтүнә, туташ, минем хәләтемне беркем дә белми. Хәтта күрше бүлмәдәге Фатиха Мирхан да белми. Мин үземнең хәләтемне һич ничек тә сезгә аңлатып бирә алмам. Зинһар, минем тупас гади-сүзләрем сезне рәнҗетмәсен. Сүз кирәк түгел. Кешеләр дәшмичә дә бер-берсен яхшы аңларга тиеш.
Сез дә мине аңларсыз. Сабый чакта мин каз бәбкәләрен сакларга ярата идем. Бәлки, күзләрем бәбкәләргә түгел, алар болытларга, күк йөзенә карап торалар ия. Мин дә кырлар орманнарында йөрергә ярата идем. Җиләк җыючы малайлардан артта калганда, алар миңа Габдулла дип кычкыралар иде. Мин озак утырдым инде. Зинһар, тагын килергә рөхсәт итегез. Ихтыярыгыз туташ. Хушыгыз. Хуш гүзәлем. Мәхәббәт шигъриятемнең илһамчысы. Хуш ак чәчәккәем.